Республиканың Яшлар эшләре министрлыгында балалар лагерьларына юлламаларның шактый кыйммәтләнүе турындагы яңалыкны җиткерделәр. Бу сезонда балалар өчен җәйге ял бәясе 15-17%-ка арткан. Министрлыкта бәяләр арту азык-төлек продуктлары һәм торак коммуналь хуҗалыгы хезмәтләре кыйммәтләнүгә бәйле. Министрлыкта лагерь җитәкчелегенә, тәрбия һәм белем бирү эшләренә бәяләрне арттырмау үтенече белән мөрәҗәгать иттеләр. Искәртеп узабыз, Татарстанда кэшбэк системасы эшли. Ата-аналар юллама бәясенең 50%-на кадәр мир системасы аша ял иткән вакытта 20 000 сумнан да артмаган акчаны кире кайтара ала. Лагерьләрдә, мәктәпләрдә балаларның җәйге ялы ничек оештырыла? Иминлекне тәэмин итү чаралары ничек үтәлә? Түләүсез яки ташламалы юлламалардан кемнәр файдалана? Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфиры шушы һәм балаларның ялын оештыруга бәйле башка четерекле мәсьәләләргә багышланды. Татарстан Дәүләт Советының мәрхәмәт хатын-кызлар депутатлар төркеме җитәкчесе Алсу Нәбиева тыңлаучыларны борчыган сорауларга да җавап бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Алсу Рөстәмовна, хәерле иртә. Хәерле иртәләр, исәнмесез? Балаларның җәйге ялын оештыруда депутатлар нинди булышлык күрсәтә? Безнең депутатларыбыз бу эштә бик актив катнашалар. Депутатлык контроле мәсьәләсе буенча без һәрбер лагерьга чыгып, балаларның яшәү шартларын җәйкене, тәрбия шартларын, Роспотребнадзор критерийларына лагерьлар ничек буйсыналар, шул мәсьәләләрне тикшерәбез әлбәттә. Һәм инде менә бу җәй ялы башланыр алдыннан безнең депутатларыбыз кайнар линияны оештырдылар региональ җәмгыять кабул итү пунктында. Һәм шушы мәсьәлә буенча ата-аналар тарафыннан күп кенә сораулар килде безгә. Балалар лагерен ничек сайлап була, алар турында кая мәгълүмат алырга. Безнең яшьләр министрлыгы да чыгыш ясады. Шушы кайнар линияда яшьләр министрлыгына буйсынган лето җәмгыяте бар. Һәм ул инде оператор була, җәйге ялның операторы. Шушы министрлык тарафыннан операторның сайтына кирип, сез реестрны кара аласыз. Шушы реестрда лагерьлар билгеләнгән. Быел 1600-дән күбрәк лагерь катнаша. Безнең программада шушы лагерьлар Роспотребнадзор критерийларына да буйсыналар. Һәм инде Мәгариф министрлыгы тарафыннан да бөтен методик яктан бөтен биргән тәкъдимнәрне карап программалар әзерләделәр. Тәрбия программалары, җәйге ял итү программалары һәм бөтен ата-ана кызыксына ала. Һәм инде без мәгълүмат та бирдек. Быел 2нче ел инде безнең кэшбэк программасы эшли. Һәрбер ата-ана баласын лагерьга җибәргән путевканың 50% бәясен кире ала. Моның өчен мир картасы белән түләргә кирәк. Шушы путевка өчен мир путешествий РФ дигән сайтка кирип путевкаларны да карый аласыз. Һәм инде менә бу бөтен мәсьәләләр, кэшбэк мәсьәләләре буенча лето сайтында, операторында, яшьләр министрлыгы операторында бөтен мәгълүматны ала аласыз. Быел лагерьләрдә күпме бала ял итә? Түләүсез яки ташламалы юлламалар кемнәргә бирелә? Безнең 42 000 путевка бар бушлай бирелгән. Анда төрле авыр хәлдә калган балалар өчен каралган шушы путевкалар. Менә ул путевкаларны безнең шушы яшьләр министрлыгы аша алып була. Бөтен социаль яктан ярдәм ителгән группалар каралган. Анда ятим балалар мәсьәләләре, авыр хәлдә калган балалар группалары да бар. Менә анда кирип, сез шушы гариза формаларын тутырып, шушы сорауларга җавап ала аласыз. Ялны оештыруда шәхси компанияләрдән дә тәкъдимнәр күп, аларга карата нинди таләпләр куела? Әйткәнемчә, менә сез шушы реестрда карый аласыз, шушы реестрга кертелгән һәрбер лагерьләр, алар бөтен критерийларга буйсыналар. Әгәр инде ул реестрга эләкмәгән икән, ул лагерь, анда балагызны җибәрергә тырышмагыз. Мәктәп лагерьләрендә нәрсәләргә өстенлек бирелә?
Mектep лагерьлары bizden bik zor külemde iş alıp baralar. Mektab лагерьлары siz bilesiz bitinde bala kindis bara, kiş bilen iyine koyta. Manda indi biz anı yol deyip eyti almayız. Manda terbiye işi bara şuşa лагерьларда. Anda bik zor programmalar ezirlengen mektep administrasyası tarafından, municipal rayonlar tarafından. Bu da indi 900'ge yakın şunday lager var bizden. Onlar bik aktif rəvişdə işləyirlər. Алсу Рүстәмовна, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Татарстан Дәүләт Советының Мәрхәмәт хатын-кызлар депутатлар төркеме җитәкчесе Алсу Нәбиева белән әңгәмә карадыгыз.